Сен нәрсә җырлап китәсең килә? Мин күптән җырлыйсы килә. Хас сүзләрен әгәр исемә төшерсәм инде. Кемнәр хәтерли минем җыр бар иде. Шакымагыз ябык ишекләрне. Мен үземнең концертны беренче соңгы концертта җырлаган инде, шуннан соң җырлаган юк. Күп кеше аны сораган да иде. Миңа үземә дә ул бик ошый ул җыр. Шуның өчен шул җырны хәзер башлап кирәк аппаратурада. Анары Сәлем Пермь ягыннан икәү акышлы күл Алла бирсаларын җырлыйбыз. Обязательно. Обязательно. Менә бик күпләр 9 майга багышланган җырларны сораганнар. Мәсәлән, День Победы. День Победы. Җырлыйбыз, бар ул бар. Мен алып куйдым. Сүзләрен ачабыз да җырлыйбыз. Теләкедән алынып Актаныштан самыкланып корын. Минем җырым башланды бугай. Әйе. Авторларны инде. Авторы бу Фирза абый Муртазин иҗат иткән җыр. Сүзләре Шакирова. Гөлфия Шакирова сүзләре. Сүзләрен онсам гафу итегез. Җавап итеп бикеле ишекләргә. Бер секунд. Тәтәй, дус дип йөрткән дуслар арасында, яманнары аның күбрәк. Шакымагыз ябык ишекләрне, шакып эшкә үтмәгез. Кеше тормышына үтеп кереп, аннан яхшылыкны көтмәк. Ой, мин бутым. Шакымагыз ябык ишекләрне, шакып эшкә үтмәгез. Кеше тормышына үтеп кереп, аннан яхшылыкны көтмәгез. Сүзләрем бутым, музыкасын әзрәк бутым, гафу итегез, конечно. Синең кешең булса ул синеке, ташыламый ул китми яныңнан. Менә аны ташу сүзләрен. Уртагы бәхет таңыннан, шакымагыз ябык ишекләрне, шакып эшкә үтмәгез. Кеше тормышына үтеп кереп, аннан яхшылыкны көтмәгез. Әйе, бу тамым ялгышам. Шакымагыз ябык ишекләрне, шакып эшкә үтмәгез. Кеше тормышына үтеп кереп, аннан яхшылыкны көтмәгез. Әгәр инде синнән китә икән, димәк ул синеке булмаган. Кайчандыр бәхет ишекләрен бутаган.
Kayşandır, kayadır, yalgışıpla. Bәхет ишекләрен бутаган, бәхет ишекләрен бутаган. Хосынан. Әзерек сикерә экран. Смс-клар килә. SMS-ка килә, экран сикерә, азат ялгыша. Вот, шундыйрак хәлләр, ниһаять бу җырында. Монда мин әле күрдем, Рифат Ахметович та язган. Шулаймыни? Каялы. Борчылма, була инде хәлләр дигән. Рәхмәт булгалый, рәхмәт. Калтырый башламыйсың? Кем юк, терәләм. Идегез, ой. Идегез. Минем инде саулык бирсен бер Худамны җырлыйсым килә хәзер. Шуны җырлыйсың? Мин аны үзем ничек дип әйтим? Саулык бирсен бер Худам дип атыдырым. Аннан инде без аның исемен бөтен кешегә дә аңлаешлы, истә калырлык кылсын өчен Тузан булса да узам дип атадык. Чулпан Зиннатуллина иҗат иткән җырны башкару дәсем килә. Бу минем Вахапов фестиваленә килгәч беренче тапкыр табигатьтә төшелгән клиплар буламы соң инде ул? Клип була инде ул. Клиплар була ия. Шул җырны башкарасым килә. Таба аласың сен? Табырга кирәк бит. Күрмисеңме? Вот. Молодцы соң шишмәгез бер кайчан да саягмасын, дәрәҗәле исемнәр насыйп булсын сезгә. Рәхмәт. Торналар. Ансыда булырга мөмкин ия. Саулык, мин икенче флешка дөрү булсак. Татлы төшләр бар монда? Хәзер әйтәм. Кольцогызны ник алай китегез? Ничек ул? Карап язганнар монда. Дөрес микән инде? Мин дөрес аңлыйм микән? Сәне? Супер артистлар андый булмый, фонограммага җырлап өйрәнеп биткәнсез дигән. Гафу итегез, без бер тапкырда фонограммага җырлаганыбыз юк. Шума? Хәзер мин татлы төшләрне җырлыйм, барыгызга да таныш булган җырдыр дип уйлыйм. Шумасың? Юллар күтәреп куйдым. Шумаса тоже матур җырлыйсыз? Булат инде. Барамы? Әйдә. Юллар көтә тагыда. Үз юлымнан шилдерәмен, язмышым кочагына. Төрле чаклар булар әле, юлларым узын әле. Шикиятларга сер бирү юк, үземнең юлым әле. Карап күзең җырларым. Изләп утырмаска. Алда ниләр көткәнлеген белергә теләмимен. Үз юлымны ят-ятларга илтмәсен беләмен мин. Төрле чаклар булар әле, юлларым узын әле. Шикиятларга сер бирү юк, үземнең юлым әле. Узынмы? Нормально. Узынмы? İşte 41. İzlәп куйсың җырны. Şimdi almayayım yanım. Tuşlar üstünde bu kayıtlarını. Булар диеп шатланыр чак, булыр елларлык чагы.
ılgarlık şağım türlü şoklar bular ele yıllarımızın ele şidiyatlarga sır bir uyup özümnün yolam ele. Neden bunda 4-ші строчкасы мен жырамадым өзімдікі? Егер сен жырлап, мен 4-ші строчкасын ба? Үшінші. Күмелермен думанларға қалырмын буранларға. Қу сілтерге ашықмағыз. Өз юлы болғанларға түрлі шоқлар болар әлі yıllarımızın eli şisyaklarga sır bir uyum özümün yolam eli derya kılsam bir dururman özümün yolam eli özümün yolam eli. Мына шулай итеп, Міне болды. Юллар көтә дигән җырлап киттек без. Азат бераз гына ялгышкан, 4 күз белән утыра күрмәгән. Истә ди. Истә калган татлы тешләр ди. Шамаса чыгып киттегез дигәннәр, нәрсәдер бара монда. Күреп калбай. Разборки ма? Әйе. Бу җырны мин беренче тапкыр үземнең тәүге концертка әзерләнгәндә Рифат Әхмәтович тыңлап каралып бик матур җыр дип җибәргән иде. Юллар көтә дип. Беренче тапкыр автор башкаруында ишетеп гашык булган идем. Автор инде Ризван Хаким бу җырның. Бик матур җыр язган. Инде әйткәнебезчә, бүген Рәшит Вагаповның туган көне һәм бүген обязательно җырлыйбыз Рәшит абыйның репертуарыннан. Мин башлап җибәрәм. Үземнең яраткан җырларымның берсе татар халык җыры Рәшит Вагапов репертуары Фирдәвескәй. Ага, кит. Ага. Павле, Ибай. Başın kara boyun zifakırtın begilledir. Başın kara boyun zifakırtın begilledir. Senin eşinin canı kisegim Firdevskey kara küske üzegim özledir. Senin eşinin canı kisegim Firdevskey kara küske üzegim özledir. Program bulsa aramağız bana bir hoşu değil. Rahmet. Koş karası gözünü delle bu zifası üzerinde. Koş karası gözünü delle bu zifası üzerinde. Oy tuğanı da tuğdun emelle Firdevskey kara küske ay nuru var yüzünde. Ay tuğanı da tuğdun emelle Firdevskey kara küske ay nuru var yüzünde. Давай. Koş karası gözünü delle bu zifası üzerinde. Koş karası gözünü delle bu zifası üzerinde. Söylerim de sözümünü Firdevskey kara küske sireke küremi üzerinde. Söylerim de sözümünü Firdevskey kara küske sireke küremi üzerinde. Bavuldan selam bir yaratıp karınız rahmet olsun bir rahmet. Söylerim de sözümü
үзіміне, фиреде бүсекей, қорра күскей, сирәкі күрәмі үзіңіне. Силер едімі де сөзіміне, фиреде бүсекей, қорра күскей, сирәкі күрәмі үзіңіне. Сирәкі күрәмі үзіңіне, сирәкі күрәм үзіңіне. Ой, компьютерны конструction. Бірні акапелла жырлап кеттігіз әбізін татар халқы тұтып қарамыша шанмайды. Отырып жырлау ауырырақ шулды, әйе шул, молодцы, рахмет. В прием эфире фонограмма. Фонограммаdır инде. Азнакайдан сәлем, сәлем. Минем иң яраткан жырым дир, ой, рахмет. Минем де яраткан жырларың бірсе. Сәлем ишімнән де. Минем әнинең авылы бу. Әйе. Так, музык нәрсә җырлыйсың? Привет из Санкт-Петербурга, де привет. Уфадан сәлем, сәлем. Нәрсә куй музык? Минем 9 майга багышлап бер җыр башкарасым килә дирәя. Мин бу җырны кичкенә вакытта әти-әни белән өйрәнгән идем конкурсларга, җырларга дип. Бу җырны беләсездер инде, бик күпләрегез кайту дип атала ул. Акапельный җырлыйсың? Бер генә куплет җырлап карыйм. Әйе. Biraz гына куркыта, конечно, күптәннән инде акапелла җырлаган юк. Җырлап карыйбыз. Тональсын дөрес алсам. Улы юлдан яуга киткән чакта, таң җиленнән томан таралды. Авыл башындагы куш наратка атларда бит борылып карады. Һаваларда тырна тавышлары ишетелә, канат кагышлары. Кышларда да кеше язмышлары, şiirlerden gidip barışları. Havalarda tırna taşları işitile, kanat kağışları. Kışlarda da kişi yazmışları, şiirlerden kayıtıp barışları. Kışlarda da kişi yazmışları, şiirlerden kayıtıp barışları. Әфәрин. Инде нигә кереп киткәч? Сәлам, 9 майга кереп киткәч, монда да язылар менә День Победы дип, мин бик яратам. Менә бу тиге журавли. Нәрсә ул? Темная ночь. Юк, ну сыралар миңа да сообщение комментарий язганнар иде. День Победы идегез, День Победаны җырлап карыйк. Каршы килмәсәгез, мин нидән карыйм инде. Сүзләрен карыйм. Давай. Идегез, День Победы. Ага. Может, ты сам? Я жырланып, конечно. День Победы, как он был от нас далек,
как в костре потушен таял уголек. Были версты обгорелые в пыли, этот день мы приближали как могли, этот день победы порохом пропах. Этот праздник сединою на висках, это радость со слезами на глазах. День победы, день победы, день победы. Neyse. Konuşlan. Pam pam pa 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 pam. Дни и ночи у мартеновских печей не смыкала наша Родина очей. Дни и ночи битву трудную вели, этот день мы приближали как могли, этот день победы порохом пропах. Этот праздник сединою на висках, это радость со слезами на глазах. День победы, день победы, день победы. Anda sizlerden var mı? Sizlere tek tek. Босиком пробежаться по росе, пол Европы прошагали, пол земли. Этот день мы приближали как могли, этот день победы порохом пропах. Это праздник сединою на висках, это радость со слезами на глазах. День победы, день победы, день победы. Шоу нотада тәмамлыйбыз инде День победыны. Укып алабыз менә нәрсәләр бар. Капал. Анда күрдем, анда айратта кергән бугай. Ой, Рат, сәлам брат. Татлы төшләрне сырлар менә үсек. Кушылып җырлыйбыз ди, рәхмәт. Все, за теперь можно петь тебе на сцене. Научись петь по-русски. Надо научиться петь обязательно. Кайля Айратныкы Айдар Тимирбаев тоже безнең белән ди. Шулаймыни? Айрат, сәлам брат. Привет, Айратик. Хәлләр синең? Әйдә. Сүзне Гөлсирин Абдуллина. Смарочки привезите деген. Ильяс Полина паңмалай бит. Едір саңласам, обязательно привезем. Әйдә, Гөлсик, нәрсә жырлайсың? Анда кел, нәрсә син? Татлы төшләргә туры бәреп ишә аласыңмы? Электролам микән бер? Электр аласыңмы? Электрап карыйм ха. Алайсам я устакыл. Ай, Аллам. Сәлам, молодцы. Рахмәт, Гөлсин апа. Анда Гөлсин апа да бар икән әле. Аңладыңмы син? Референдум мәгънәсе була. Флоридада зал тулды 7 человек. Флорида парамы. Организатор кеше. Ай, бик зур рахмәт. Ага. Гөлсинне җыратып алыйк әле. Вакыт үтә бит дигән прекрасное исполнение на русском языке. Рәхмәт. Бигез.
Haydi. Oturaydı burtaga. Менә бу җырның аранжировкасын миңа Элвин Грей, Радик Юлякшин ясаган иде. Гүзәлиянең җыры. Төшләремә кергән идең тагын. Буталып кара. Буталдым инде. Монда сообщениеларны укыдым да. Беләмен дә көткән идең, татлы хисләр йөрткән идең, күзләремә туры карап, сиңа Анда йөрткән идең. Беләмен дә көткән идең, татлы хисләр йөрткән идең, күзләремә туры карап, хыялымда йөрткән идең. Kuş tiydi деген. Ансы да бардыр инде. Төшләр, татлы төшләр, чыгарыгыз үннәремә, яратып карыйсым килә, сөйгәнемнең күзләренә, беләмен дә көткән идең, татлы хисләр йөрткән идең, күзләремә туры карап, хыялымда йөрткән идең, беләмен дә көткән идең, татлы хисләр йөрткән идең, күзләремә туры карап, хыялымда йөрткән идең. Менә бу өлештә Азат биргән тиеше, уяла бүген. Ой, Раббимен да. Несін açıp барсың о? Топ деген. Хәзер инде мин үземдә төшләремнән чыга алмыйм. Өннәремдә үбәришен яннарыңа бара алмыйм. Беләмен дә көткән идең, татлы хисләр йөрткән идең, күзләремә туры карап, хыялымда йөрткән идең, беләмен дә көткән идең, татлы хисләр йөрткән идең, күзләремә туры карап, хыялымда йөрткән идең. Карап, каша. Юк әле. Менә шулай. Вакыт бар икән әле. Айрат ничеганда безнең тавыш фани итмиме? Микрофоннар Элвинга рәхмәт әйтик инде дигәннәр. Бик зур рәхмәт Элвин Грейга. Так, мин тәкъдим итәм бер дуэт сбацыйс. Ничек карыйсың? Нәрсә? Дуэт. Асы җыр. Либо Әйдә яңа җырны ява карлар. Ну, бөтен вакытта да ишетелмәгән. Карлар әле бетте инде. Бөтен кеше дә ишетмәгән җырлар дип әйтим. кайбер җирдә карлар калган, шул карларга багышлап, Мәсәлән, безнең Мамадышта тавык кырында калган. тавык калган иде анда. Юк микән анда? Бар иде мен күрдем кайдыр. Или инде Аккышлы күлне җырлыйкмы? Кайсысын әйтәсез? Или ява карлар, или Аккышлы күл? Или инде язмыш булды. Икәү ахырдан. Икәү була. Так. Карлар, Карлар. Менә кыш кучагы. кар ява. Ява карлар. Әйдә. Сүзләрен бута белмисең? Без аны күптән җырлап, без аны соңгы юлсы җырладык. Камераның юбилейндәме?
Мир хатны туган dinleme. Азаттыкка звукач. Қартаямын нейсің ерек маңғайлар сырланса да, өтті яшілік елдерлік деп. İde. Қабызай ма? Қайсыз башлай? Син. Разил Валиев сөздері. Луиза Батыр Булгарик. Мен просто жеткерем коронавирус түгіл. Тағын бір ел еңілеп ұзыды, yazmışım uğramınarın, kaygılarını adaştıra, yana yıl buranları, yana yıl buranları. Yava karlar, yana yılının karı yava, kar üstüne de uşak bulur, yaşlık yıllarım yana. Yava karlar, yana yılının karı yava, kar üstüne de uşak bulur, yaşlık yıllarım yana. Şoğla buzda tuzdırıp apa karnı, akkar bulu boyuna boşa, yana yıl bulutları, yana yıl bulutları. Yava karlar, yana yılının karı yava, üstünde uşak bulur, yaşlık yıllarım yana. Yava karlar, yana yılının karı yava, kar üstünde uşak bulur, yaşlık yıllarım yana. Kulak arasına geçmesin. Тик хәтер булып калды, акылы булып яныңа, яңа ел шатлыклары, яңа ел шатлыклары. Ява карлар, яңа елның кары ява, кар өстендә ушак булып, яшьлек елларым яна. Ява карлар, яңа елның кары ява, кар өстендә ушак булып, яшьлек елларым яна. Кар өстендә ушак булып, яшьлек елларым яна.
Ай. Күптән җырламаган җыр, бик матур җыр. Бик матур җыр шушы. Азамат диеп перехатта деген, Азаматик. Пупсик малай, пупсик. Иде Азат үзеңнең сораган җырларыңны җырла, анда мин күрдем. Нәрсә күрдең син? Мин күреп өлгермәннәрне. Күренмәсәңне сораганнарында. Күренмәсәң. Табылсаң не? Күренмәсәң. Инде минем бер җыр. Я пар торналар, я янма йөрәк. Айрат янма йөрәк дип әйтә инде ул. Чуваш Чуваш телендә. телендә. Чуваш телендә, кстати, бар иде монда кайдыр. Безнең якташ яшьлек җыры. Без кичкенә вакытта да шуны тыңлап үстек. Әйдә, мин син җырга таңлышык. Мин Ивет Зукач бүген. Партырналар. Киттекме? Әйдә. Партырналар. Янма йөрәк диләр, тырналар диләр. Янма йөрәк обязательно ди Айрат. Так, изеп карыйм мин аны. Чаралар шатыр. Янма йөрәк, менә пар торналар. Көзгә сезне космоста көтәбез. Мәскәүдәме? Мин инде ләсәр. Амин, шулай булсын. Менә янма йөрәк, торналар. Таң булып атар идем. Менә Азат син яңа җырың сырлар. Зур рәхмәт сезгә. Про маму, пар торналар, торналар. Сезгә сымысларны уку кызыгымы дигән. Ни кызык инде барыбер. Сездән ниндидер комментарийлар килгәч, без бит аны барыбер укыйбыз. Сез аны укысын дип язасыз бит инде. Бик соңгы чакта гармун кулга алам, шуны җырла әле. Матур җырлыйсыз бик. Янма йөрәк, кышларым. Пока янма йөрәкне таба алмыйм. Блин, я даже не понимаю, но вы очень красиво поете. Рахмет, бик зур. Спасибо большое. Көздә мин сезне табатам, ана берсенә. Зәңгәр күктә минем күзем. Менә инде сезне күзлим, йөрәгемдә шуннар туа, китәрсез дип тагын көзен. Йөрәгемдә шуннар туа, китәрсез дип тагын көзен. Кара сүзләр онытыла. Бары кабатлап бирсәң дә. Канат, кабат,
якташларым язган җыр. Нәкия Юсупова һәм Алексей Абрамов көе булды бу. Айрат кызга үзем сезне җырлатам ди. Молодец ди. Рәхмәт. Возвращение Айратты Гизатуллина, Алла бирсә. Мин уйладым да, каршы килмәсәгез, чуаш телендә җырны җырлыйм әле. Язучылар булды. Аны тиздән чыгарга да уйлыйбыз инде без. Сүзләрен шулай генә сүзләрен бутарга магын ди самайзалес шулай итә инде ул. Аннеше маханне, ана йыпыла пире, килден тукса кайса шүрене реншетсе, сана сума суса, эппунаран сайра, юрладып шакы юра, аннешем санумра. Sana suma susa, yurlatıp şakı yura, anneşim sanumra. Kuyurmır parne, sana valияне, юрлатып шак юра, хурланып хатыра, сана сума суса, эппулнаран сайра, юрлатып шак юра, аннешем санумра. Sana suma susa, юрлатып шакы юра, аннешем санумра. Сағынған шақта гармун қолыға алам, сені яратқан күйге жырлым күзім юлда, яздай ағымлы син, күзлердей мұңлы син, ақ қыштан да сап син, жай жылы сиясин. Yazda yağımlı sin, ak kıştan da safsin, jeyjılısın asin, ak kıştan da safsin.